Burun zamanda bir it yaşagan. Onun kun ko'rishi bik avur bo'lgan. Шуға ул үзенә хужа эзләп сыгып киткән. Бара-бара елга буена барып yeткән. Елга буенда бүре ултырганын күргәндә: "Исәнме, бүре? Мин үземә хужа эзләйем, алсы мине үзеңә", дигән. Бүре риза булган. Хәзер инде улар икәүләп киткәндәр. Бара торгас, бүре туктаганда: "Әйдә касайык, ана аю килә", дигән. Эт бүренең куркак икәнен аңлагас, аю янына барганда: "Мине үзеңә алсы, мин хужа эзләйем", дигән. Аю этте үзенә алган. Булар баралар икән. Бара торгас, аю шып туктаганда: "Ай, ана күрәһеңме? Бында арыслан килә. Ул безне тотып ашар. Әйдә касайык", дигән. Эт аюның да куркак икәнен белеп, арыслан менән киткән. Озакламай эт менән арыслан яланга барып сыккандар. Унда бер кеше йөрий икән. Арыслан кешене күреп калганда: "Ана, кеше килә. Ул безне үлтерер. Әйдә касайык", дигән. Эт арысландың да куркак, көсһөз икәнен белеп, кеше янына барганда: "Мине үзеңә алсы, зинһар. Мин үземә хужа эзләйем", дигән. Кеше этте үзенә алган. Эт хужа табуына шатланып: "Их, кешеннән дә көслеһе юк икән", дигән. Шул замандан башлап эт кешегә тогры хезмәт итә башлаган.